Исәнмесез, дуслар, вы слушаете подкаст «Изучаем татарский» проекта «Эйда онлайн». Это курс татарский для продолжающих. Киттек. Нинди сәләтләрең бар? В чем вы талантливы? Давайте научимся говорить об этом на татарском языке. Никого нет в мире, у которого нет хотя бы одного таланта или одной способности к чему-либо. Это может быть пение, кулинария, писательский дар. Возможно, вы дальше всех кидаете камни, а вы, может, умеете свистеть. Несколько новых слов. Повторяем за мной. Сәләт – талант. Сәләт – язу сәләте. Талант – писать. Жыр сәләте. Талант – петь. Теләк – желание. Теләк. Мөһим – важный. Мөһим. Иң мөһиме. Самое важное. Иң мөһиме. У нас есть несколько героев, которые рассказали о своих выдающихся способностях. Мин техниканы яхшы беләм. Дусларымның компьютеры яки телефоны ватылса, шундук миңа алып киләләр. Мин кечкенәдән язарга яратам. Башта кыска шигырьләр, хикәяләр яза идем, соңыннан төрле газета, журналларга мәкаләләр яза башладым. Язу сәләтем бар дип әйтә алам. Мин сәләтле кеше түгел шул. Әмма бер хыялым бар. Марафон йөгерергә телим. Нәрсәдән башларга икән? Тәмле итеп ашарга пешерәм, гаиләмне сыйлыйм. Минем төп сәләтем шул. Вот такие у нас гости. У каждого есть свой талант и способности к чему-то. Татарский для продолжающих проекта «Эйда онлайн». А как рассказать о своих способностях или возможностях что-либо делать? А вот так. Эшли олам, пешерә олам, жырлый олам, бии олам. Поняли конструкцию? Глагол плюс глагол. А как же сказать в отрицательной форме? То же самое плюс олмим. Эшли олмим, пешерә олмим, жырлый олмим. А еще лучше можно сказать жырлый белмим, бии белмим. Многие думают, что талант присущ человеку с рождения. Не совсем. Если в детстве у вас не обнаружили те или иные таланты, можно достичь всего самим попозже. Для этого нужны навыки. Об этом гласит татарская пословица. Бөркетнең канаты очканда ныгый. Крылья орла крепнут в полете. Например, ваш друг Галимжан, опытный альпинист, покорил многие вершины мира. Кажется, что вам не достичь таких высот. Слушаем диалог. О, Галимжан, сәлам. Сәлам, сәлам. Кайчан кайттың? Бик узак сәяхәт иттең бит. Әле узган шимбәдә генә кайттым. Әйе шул, вакыт сизелмәй уза. Кайларда булдың? Бу юлы Тянь-Шань тауларына бардым. Альпинизм белән шөгыльләндем. Саф һава, биеклек, ирек, барысы да мин яратканча. Эх, мин дә кызыгам, тик андый биеклекләргә менү сәләтем юк шул. Һәр сәләтне үстерергә мөмкин. Иң мөһиме теләк булсын. Шулай дисеңме? Әлбәттә. Нәрсәдән башларга соң? Көн сайын кардио күнегүләр эшлә, чөнки тауларда чыдам булырга кирәк. Аннан инде бергәләп Эльбруска сәяхәт итәрбез. О, максат бар, теләк бар. Бүгеннән үк әзерләнә башлыйм. Несколько фраз, которые крайне необходимы по этой теме. Вакыт сизелми уза. Время летит незаметно. Вакыт сизелми уза. Барысы да мин яратканча. Все как я люблю. Барысы да мин яратканча. Иң мөһиме теләк булсын. Главное желание. Иң мөһиме теләк булсын. Ну и опять наше любимое слово киңәш. Совет. Как найти свои способности? Барлык хыялларыгызны языгыз. Выпишите свои мечты. Барлык хыялларыгызны языгыз. Напишите свои мечты на бумаге. Нәрсә белән шөгыльләнергә, кем булып эшләргә телисез? Бу пунктларны аерым языгыз. Чем вы хотите заниматься, кем хотите стать, отдельно пропишите эти пункты. Сөйләп алган пунктларны әкренләп укыгыз. Уңай хис тудырган сәләтләрне үстерегез.
медленно читайте выбранные пункты, развивайте способности, которые вызывают у вас положительные эмоции. Ну и вот, на этом наш подкаст подошел к концу. Желаем вам удачи в раскрытии и развитии своих способностей. Одну из них вы уже точно сегодня улучшили, а именно развили навыки разговорного татарского. Мы будем очень рады обратной связи. Пожалуйста, свяжитесь с нами в любой соцсети. Мы есть ВКонтакте, в Инстаграм, в Фейсбук, в Ютуб, в Телеграме. Напишите нам имейл. Также можете написать нам на сайт ozatlik.org/eida. Там есть все контакты. Это был подкаст «Татарский для продолжающих» проекта Эйда Онлайн. Изучаем татарский. Сау булығыз!